Resim sanatın yaratuşu sümbürler eli күргәзмә açılğanчы ук алдан килеп Илгизнең эшләре белән таныша башлаган иде инде. Resimleri bek kengilge tatırganlar, kraskаны жәлләмәгән, бек матур. Особенно менә язбашы белән кискен яратам мин. Resimlerini yakından карагач, алар барысы да төрле сызыклар анда нәрсә прям аңларлык түгел. Ерак карап киткәч табигать тиреле. Рәссам үзенең Ульяновскидагы беренче күргәзмәсен туган як мизгелләр дип очраклыгына атамаган. Аның мондагы эшләренең байтагында туган як табигаты, татар авылы тигәләрәге Татарстан районнары сурәтләнгән. Булар менә Аксубайда ясаган эшләр, тоже натурдан ясаган. Бар буалар, буа күренеше, Питерештә бар монда, Эгерҗе, Нижнекамскада да булды, Пленерда тоже был 55-летие города или Илгиз кем әйтмешли тормышның төбеннән күтәрелгән егет. Бу районы Янтуган авылында мәктәп тәмамлаганнан соң ул училищеда рәсем бизәүче һөнәренә укый. Армия сафларында хезмәт итеп кайткач, Ульяновскида рәссам булып эшли башлый. Гомумән бу яулар, помалалар аны сабый чактан узата килә. Мәктәптә укыганда бәлки 2-нче классларда инде рәсем дәресендә шундый дәвам итеп барып, әкелтен генә ясый алга таба бардык. Аннары инде бара тора безнең инде коллега члены булып мәктәптә булдым безнең сыйныфта. Аннары дальше инде училищеда укыдым художник-оформительгә. Күргәзмәне ачу тантанасында чыгыш ясап, Россия рәссамнары берлеге әгъзасы, Аркадий Пластов исемендәге халыкара премия лауреаты, Татарстанның атказанган сәнгать эшлеклесе Ирек Нурдинов Илгизнең эшләренә югары бәя бирде. Они все написаны на пленэре. То есть это не выдумано где-то, да, а с натуры все. Это очень серьезно. Вот сейчас он серьезно работает, серьезные вещи. Да. Күп кырлы рәссам Илгиз Исхаков чын авыл малае. Кулыннан ялса, шуны эшли, теләсә кайсы техниканы йөгәрли ала. Рәссам булмасам да мин тормышта югалып кала торганнардан түгел ди. Ират кешедә җикмеш кенә дә яздыр. Шуңа күрә нинди булса да кенә булган булыр иде. Может быть, водитель әле дә мин машиналарны яратам. Механизатор булган булыр диген. Миңа калса рәссамның эшләре белән танышканда һәр кеше дә кабат үзенең туган якларын, үзе гомер иткән авыл урамнарын искә төшергәндер. Рәсемнәргә карыйм да үземнең районнарымдагы рәсемнәр шикелле күреп, Питерештән бу анакайлар булса да менә карадым да, шушы якларны барып күреп кайтасым килеп китте. Илгиз өйдә утырып тәрәзәдән карап рәсем ясый торган рәссам түгел. Ул һәр чак юлда, һәр чак иҗади очрашуларда. Май айында Илгиз Татарстан рәссамнары белән бергә республиканың Апас районында иҗади пленэрда катнашачак. Ульяновскидан Рамис Сафин, Ахмед Медарисов, Яңа Гасыр каналы.